Төлке. Төлке бик матур хайван. Аның кыйрыгы нинди йомшак. Йөгергәндә һәм сикергәндә ул руль кебек төлкегә борылырга булыша. Төнлә ул кыйрыгын ябынып йоклый. Әйе, син җылы юрган ябынып йоклаган кебек. Төлке кыйрыгының ұшы ак төстә. Бу матур гына түгел, бик файдалы да. Кыйрыкның ак ұшы караңгыда да күренеп тора. Шуңа күрә төлке балалары әниләреннән бер кайчан да югалып калмый. Төлке бик яхшы ишетә һәм ис сизә. Караңгыда да шәп күрә. Ул ит ярата, җиләк белән гөмбә дә ашый. Төлкене хәйләкәр диләр. Бу чыннан да шулай. Ул артыннан куган йырткыч хайваннардан һәм аучылардан бик җиңел качып котыла. Моның өчен төрле якка чабып, эзләрен буташтыра. Төлкеләр бер дә явыз түгел. Алар бик кайгыртучан әти-әниләр. Әти төлке азык эзләп ауга киткәндә, әни төлке балалары янында кала. Видео сиңа ошадымы? Лайк куй һәм безнең каналга языл.